Сәлем әхирәттәр, апайдар, һеңлеләр. Güzel затты айрым сәлемләгәнгә ир-егеттәр һич кенә лә үпкәләй күрмәгез. Улар быга артыгы менән лайык. Баксаларын гөл итеп тотканга ла түгел, әбиләр суагы өчен. Шәп булды быелгы суак, үҙебеҙ һымаҡ. Уңыш күптән йыйып алынган, кырпаҡ ҡаралы төшмәгән, көҙгө баҡса эштәрен рәхәтләнеп түгәлләргә мөмкин. Тагын инде эштәр тиһегеҙме? Улар етерлек инде. Мәсәлән, ағас ҡыуаҡтар ултыртыу. Белгестәр был эште ҡар яуғанға тиклем башҡарырға мөмкин әле тиҙәр. Алға! Бөгөн программала ҡурай еләге йәки әберсә, дөрөҫ ултыртыу һәм тәрбиәләү серҙәре, тәжрибәле баҡсасы һәм фән кандидатынан кәңәштәр. Ҡулыңдан ҡыуан. Оҫталар конкурсына мишкәләр ҡушыла. Бөгөнгө сығарылышта рәссам биҙәүсе Рим Ғалимов. Көҙ миҙгеле, ағас ултыртыу мәле. Көндәр йылытыра, Аллаға шөкөр. Без тағы ла Кушнаренко селекция үҙәгендә Венера Мирхат ҡыҙы Зарипова менән бөгөн без ҡурай еләге ултыртабыҙ. Нисек әҙерләйбеҙ ултыртыу материалын? Берем, значит, молодые, выкапываем растения, потому что... Махсус бына ошо теплицала үстерәгеҙ әйбет. Ну, и в поле у нас есть посадочные, вот видите, Бына они молодые. Йәш кенә Секатор, матурдар, да, эйе. мы обрезаем длинные вот эти, и все листья ошмыгиваем, чтобы лучше... Көсө китмәһен өсөн әйбет. Да, чтобы, да, лучше прижились, испарений было меньше. Вот они, видите, почти. Вот терелер. самые главные, да, малые, из них будет расти у нас куст дальше. Быйыл ҡурай еләге майҙанын нисә гектарға арттырырға уйлайһығыҙ? Предполагаем посадить 1 гектар. Һеҙҙә нисә төрлө сорт үҫә? Кушнаренко селекция үҙәгендә. Около 10 сортов, но по нашему изучению где-то сорта 3-4 выходит по урожайности. Так, некоторые замерзают, у некоторых мелкие ягоды, и поэтому урожай небольшой, хотя их очень много, и они осыпаются. У малины это есть особенность, что ягоды сыпятся. И вот у нас, значит, Челябинская крупноплодная, Барнаульская неплохо, Новосибирская ранее, вот они показывают самый лучший результат. Менә шул сорттар инде һыналған һәм Кушнаренко селекция үҙәгенән һатып алып үстерергә мөмкин. Киттек яланға. Ҡурай еләге ултыртыр өсөн ер әҙерләп йөрөй, ә беҙ ҡул менән ултыртабыҙ, әйбет? Венера Мирхатовна. Значит, мы приготовили, значит, спахали, Запрессировали. все эти комки мы разбили вниз и навоз. Вот теперь мы, значит, сажаем. Ер әҙер. Бында һеҙ ултыртҡанһығыҙ, әйбет? Мында ултырттык. Нисә сантиметр ҡалдырабыҙ? Кто полметра сажает? Шулай етәме? Полметр, да. Суҡыр эшләйбеҙ, әйбет? Ана, ой, да. тиресле, һәйбәт ер. Тәрәнерәк эшләргәме? Да, чуть-чуть поглубже. Вот, достаточно. Потому что мы эту почку не можем глубоко засаживать. Заклюкнет и не вырастет растение. Желательно и полить. Шахси баҡсала ултыртҡанда, бында Сюда. Да. Һеҙҙең ерҙамлы инде ҡойған. И хорошенько опять притаптываем, чтобы у нас корни облегла землей, корни, чтобы они не высохли. А то, если мы оставим воздушное пространство, корни у нас высохнут, и растение не приживется. Быны ҡырҡырға кәрәкме, юҡмы? Да, мы подрежем. Араһы бер 60 сантиметр. Глубина где-то полметра надо сделать. Оҙонораҡ булһа ҡырҡырға кәрәк. Чтобы было все. Вот. И вот опять же вот эти почки, видите, они не глубоко. И мы их засыпаем землей хорошенько. И также притаптываем. Венера Мирхатовна, яҙ көнө ултыртһаң һәйбәтме, көҙ көнө ултыртһаң яҡшымы? Ну, так как у нас хорошие дни стоят, то лучше, конечно, осенью, потому что вся влага осени, зимы, оно пойдет на корни пользы. А весной, когда будет жарко и сухо, растения могут не прижиться. Тамыр алып өлгөрмәҫкә мөмкин, әйбет? Да. Бының тамыры ныҡ көслө. Ничего. И опять же мы притаптываем. Ҡурай еләге ниндәй ашлама ярата ул, Венера Мирхатовна? Так, значит, первый год мы только будем приживаться.
вода и все. Әйе. А второй год уже можно дать немножко мочевины. Весной уже когда, чтобы быстрее. Елына бер тапкыр етейін, dey бит? Ешкіна бірден бақсасылар хұрай. Күз күні ниндей ашлама беруге керек? Азот, калий, Фосфор фосфор только ма? фосфорные удобрения, но это уже по плодоносящим, по А, большим уже, ну побольше, когда все приживется. калий һәм фосфор, ул нимәгә ярдәм итә Так, агастарга? суперфосфат, ну это минеральные удобрения, они нужны, необходимы растению. Әйе, кышкылыкка улар күз туплай. Да. Һәм бирешмәй халкындарға. Әйдәгез, хәзер буларны Сейчас кыркып мы сыгабыз их бит инде. отрежем, чтобы у нас испарений не было. Әйе. Вот сантиметров 10 оставляем. Менә бында садовый бар яки бакса балавы да кирәкмәйме? Нет, на ягодных мы не применяем. Бул алма Ничего. агачларда гына А инде. яблони, груши это необходимо. Мгм. Артабан ничек тәрбияләргә? Һау куйыргамы уларга кышкылыкка? Если вы при посадке много воды налили, то, я думаю, будет достаточно. Если осень будет дождливая, то да. Если дождей не будет, то надо будет поливать, ну, чтобы до зимы продержаться во влажном состоянии. Агроном кешенән һорайык әле. Менә кышкылыкка баксаларга, алма агачларга, грушаларга һау куйырга кирәкме, күпме куйырга кирәк һәм ни өчен куйырга кирәк? Есть влагозарядковый полив. Это осенний полив. Надо много воды, так, чтобы залить. Вода помогает хорошо перезимовать. Вот. Когда сухие корни, они как бы быстрее схватывает их мороз. А когда влажные, они наоборот крепкие становятся такие, это выдержанные. И влагозарядковый полив называется осенний полив. Шуннан кайбер кеше кура еләген яз көне генә кырка, курган ботактарын. Кемдер көз көне? Касан кыркырга кирәк? Ну, по теории должно вырезать сухие стебли от плодоносившей побеги сразу после плодоношения. Значит, Язгыныкка калдырмаска. Нет, потому что это же опять растение дает питательные вещества этим стеблям. А если мы их уберем, они уже дают на почки и на будущий урожай. И некоторые пригибают на зиму, прям вот пригибают. Если мало снега, то чтобы не замерзли почки, у них происходит иссушение побегов. Вот. Зимние ветра, они высушивают, у них древесина такая не очень крепкая, и они высыхают, а потом почки высыхают, ягод у нас не бывает. Поэтому рекомендация есть пригибать на зиму растения. Кипмәһәлесен. Да, чтобы все нормально перезимовало. Бына без Башкортстан буйлап нинди генә райондарда булмайбыз, кура еләкләрен шулай шпалер һуҙып, виноград бәйләгән һымак бәйләп, шулай итеп этләнеп үстерәләр. Кирәкме был, әллә юкмы? Вы знаете, по технологии именно так и должно быть. Көз көне һәр көне үзем тарттырам. Әгәр балалар булса, балалар тарттырышып китә. Ягъни яй буе үсә, Яй улар буе хәленеп таралып та үсергә мөмкин Әйе. иде. Анан кура еләк бит иелә сыга. Мин уларның монаудан зур гыналарын, терегенәләге калдырам та карганларын без кыркып барам. Яй көне. Яй көне. Артыгын үстермәем. Бер төптә менә 2, 3, Әйе. 4. Унан артык булса, ул кура еләге вак була. Беренә бере үсергә камасолайлар да еләк әлләни күп булмай. Шуннан нык булгандар өчен өстен генә электрмәгән һәм Астанда электергәнем яйылып китмәһен өчен. бик матур конструкция, бик шәп уйлап сыгарганһыгыз һәм һәр берен бәйләп тору ул мәшәкатьле бит инде. Әйе. Менә 2 буй һузганһыгыз да араһына Арахына туташтырып кына тоташтырып куям әйе. киткес. Шәп. Анан кура еләген мин 10 елга бер казып алам да, яшь үсендерләрне менә көн елгас Шунда утыртып сыгам яңынан. 10 елга бер менә буларын был элек ел алмаштырдым. Киләһе көздә менә был икәүһен алмаштырам. Яңа үсентеләр ултыртуына түгел, искеләрен тәрбияләү вакытыла. Безнең алда кура еләге плантациясы дип әйтәйек бит. Менә бunda һез иске плантацияны яңартыр өчен кыркканһыгыз. Чөнки майдан зур, һәр бер ботагын айырым кыркау мөмкин түгел, шәхси баксаларга һымак. Иске ботактарда ничек айырырга минер хәтеренә? Вот они, видите, плодоносившие побеги, их сразу заметно. Они вот такие сухие, да, вот они, да. И они и ломаются. Если они не ломаются, их надо срезать вот секатором так аккуратненько, допустим. Вот мы их срезаем. Көз көне эшләп куйһаң әйбәт инде бит. Да. Язгылыкка Чтобы калдырмай. весной они уже будут расти так, как им надо. Но на малине у нас так немного вредителей.
Если посадка загущена, бывает малиновая галица. Комарик такой делает прорез, вот я сейчас не покажу. И такая шишечка на стеблях, они откладывают яйца, и здесь образуется шишка. Поэтому мы говорим, чтобы больше 5-6 побегов на метр на погонный не было. А то они друг друга начинают угнетать, и это не очень хорошо сказывается на урожае. Потом в тени они тянутся к солнцу, а ягод у них мало. Нет, потому что Кояш ярата кура елеге. да, все ягодные культуры, они любят солнце. Карагаттагы хымак аурудар көп түгел инде кура Да, елегенде. у них в наших условиях пока поменьше. Там болезни есть, вот когда сильно влажно, оно начинает, вот здесь такие пятна темные образуются и ломаются, и нет ягод. Яз көне алмагастарды, карагаттарды бардос шыйксаһы менән эшкәртәбез төрле бөҗәктәрдән буларга кирәкме ул? Авырыйдармы кура електә? Да, тоже вот грыжа есть, бывает пурпуровая пятнистость. И в зависимости от того, опять же, какие условия у нас года, мы можем провести опрыскивание. Теләнән Так бетсәнән куркамы кура елеге? Бывает ля, но я бы не сказала, то, что, видать, у нас ряды хорошо проветриваются. Как-то пока такого ущерба мы не наблюдаем. Шуннан һуң менә мин кайбер баксасыларда күргәнем бар, Венера Мирхатовна. Һәрбер електең эсен асып, бөҗәкләрен алып утыралар. Шунда нәмәләр була әле? Личинкалар, нәмәләр була? Личинки малинового жука. Әйе. Смотрите, они вот с ягодой, он опадает, Әйе. окукливается здесь же. Весной она вылетает и откладывает яйца. Шуннан һуң електең эсенә Да, она потом, Или когда прохлаждает. образуется, она уже опять питается этой ягодой. И опять же круговорот. Поэтому надо брать молодые, пересаживать эти, тихонечко уничтожать. Опять это же остается условие обязательно. Вовремя пересаживать. Кура елеген нисә ел һайын яңартып торырга кирәк. Менә без бакса елеген утыртып күрһәткәйнек, уны 3-4 ел һайын яңартып торырга Да. кирәк дигез бит инде. Кура елеген? Срок эксплуатации малины 7-8 лет. После 5 лет заметно старятся побеги, отпрыски. И она дает очень мало отпрысков. Поэтому в течение 5 лет, если мы будем периодически обновлять свою посадку, то мы будем всегда с урожаем. А то некоторые держат по 20 лет, потом говорят, мы взяли, и она не приживается, вот не надо до 20 и дальше держать. Она уже выделяет, ну, сама себя начинает убивать, так скажем. Прям у нее такие вещества, и она где плесень, где это, она старится очень заметно. Үсентеләр яшь сагында күсереп ултыртып, яңа майданга нигез алырга кирәк. Бик яхшы, зур рәхмәт сезгә. Бүгенге кәңәшләр әз булды, ләкин уларның һәрберсе кыйммәт булды. Венера Мирхатовна, сезгә зур рәхмәт. Тәҗрибәле агрономнарның кәңәшләрен истә тотһагыз, хөрмәтле баксалаштар, сезнең тормышыгызда елек шикелле татлы булыр. Бай баксаның осталар конкурсына иң шәп дәгъвәселәр Мишкә районы үзәге Мишкә авылында яшәйтеннәр. Икеһенә бер өй, икеһенә бер фамилия, Рим һәм Дим Галимовтар. Һөнәрләре төрле булһа, осталыктары бер төрле. Хәер, был хакта без үзләре белән танышкас белербез. Ленин урамы 120 июль кайһына инәем икән тәүдә. Һаумыгыз. Һез кем буласыз? Мин булам Рим. Һез Дим, һезнең кайһыгыз алдарак туган? Дим, төпсөктә һәр вакыт кыйрһаталар. Без төпсөктәргә киттек. Үпкәләмәгез. Рәхим итегез. Рим бергәләшеп ихаталаныгызмы был йортта? Дим менә һөйләшеп, бер иш булган иде. Бергә. Капкалар аерыла, һезнеке сәскәле. О, бунда нинди бәләкәй бүлмә бул? Туалет дип атала инде. Менә бит семерле туалет бит. Әйе. Урамдан килгән кешегә һә дигәнсе менә Әйе. йомышларга мөмкин. Бу сәскә түтәле альт һәттә булай бит. Әйе. Әллә үзегез эшләнегез? Әйе, үзем эшләдем бу. Кәми елгасынан алып киткән ташлар бу. Нинди дигән кайдан? Кәми дигән авыл бар. Кәмәй дигән авыл бар. Моннан Әйе. ерак түгел инде. Үзе көне су бетә кибә, шунда ташлар кала инде. Шуны алып кайтып Бик пешерәм. матур. Әллә күршеләр бар инде шунда югай бит. Әйе, күрсәләр шунда. Һез нимә эшләгез дә килешеп синхронно эшләгез бит.
Бұл үй яртыға бөлініп, бірі қызылға, бірі yeşilге боялмаған бір стильде эшләнгән, әйбет. Bir stil. Бына бит, күренеп тора игелектер яшәгәне. Артабан киттек. Таш хукмак, тирә-ягында сәскәләр, гараждан да ниндәйдер таштан эшләнгән декоры бар, әйбет. Бик матур, искиткес матур. Көне бunda бигрәк матур булгандыр инде, римәй бит. О, бunda мөгаен гөлдәр үсеп утыргандыр сәскәләр. Bu bisetka. Беседка? Bisetka. О, ошо куштарда, тавыстарда үлегедә эшләнгәнме? Ağaçtan kesilsen. Ах, ишеге тоткаһы бутактан эшләнгән. Бигрәк матур да ул. Барһыла табигый материалдан эшләнгән, әйбет. Ул нимә ул? Bunda pastula koyurga bu. Бұл тумбочка менә Тумбочка үҙенсә. инде. Менә бит ағастың табигый фактураһын файдаланғанлыгы да бит. Был камин дала үҙегеҙ эшләнегеҙ Марим. Ayı bizim sen tenside. Тимер эшенә лә, ағас эшенә лә ул. Bütesinde. Бара инде, әйбет. Bara. Ә менә был стенаны ла йылға ташынан бурланыгызмы? Ayı yılga taştan sen bütesi. Teknolojisi ortuğu bu bir fasat dikeri alasında istene sürtesinde onun yebistirken burasını koyup. Араһына бында цемент түгелме? Fasat dikeri bu. Kele oğup шығайын koysa soy üzük ola. Менән цемент икән һәм ошоны Bu fasat dikeri bu. искиткес матур. Бына ябайда өстенән бернидә лак та, бернеме лә кәрәкмәй бит. Табигый материал. Ә ниндәй матур. Бына хатта көрүшкә дә үз урынын тапкан бит кирпич араһында. Тегендә калак, тәрилкә. Ул готак посуданы шулай использовать итәм. Бына бит ярык сынаяк та хатта әрәм булмай. Декоратив элемент. Бына бит аяк бер дә бысыранмай, теплицага ла рәхәтләнеп инәһең. Түтәл араһында таштан гына йөрөйһең. Ак тәпешкә киеп, бакса үстерергә була бит. Әйе. Искиткес. Теплицаларда үзе кырдыгын. Әйе үзем. Астында кирпич белән куйдым штоп. Әйе, серемәй. Серемейді. Тутыкмай. Тутыкмай зак торырга. Әйе. Ә буларын нисек эшләнегез? Бары форма эшләп, цементтан заливать итеп эшләдем инде. Тегендә форма hala тора шикелле бит. Әйе. Әле эшләп бетереп булмады. Көндә яңгыр. Кыш көне ярылмаймы тоңа? Юк, ярылмыйлар. Составын әйтә алаһығыҙмы? Нисәгә нисә? 3 битра граб салам, аннан 1 битра цемент. Был нинди тылсым белән ишек. Бу бит монса. Искиткес матур. Менә бит останың кулы бунда ла еткән. Монсадан сагышларга еңел пар теләп тора. Идәндә ике төскә буялган. Әйе. Буялып калган. Краска калды да берсе эс калды, эс калгач урта бер бядыны матур. Берге хөрү төстә, берге кызгылтырак төстә. Мин булһам ике буяуда кушып булгар инем дә буяр инем. Булай матурак булар. Булай матуррак. Искиткес. Булар да үҙегеҙ эшләнегеҙме? Буларны остан шыкып үзем ишемендә. Һөнәрегеҙ буйынса һеҙ кем? Шулар мишәм мен художник-оформитель. Рәссам биҙәүсе. Ҡайҙа белем алдығыҙ? Мынһа көйҙөрөп эшләнгән, әйбет. Безгә итеп эшләнгән белем. Әйе. Мин 5 кәдә училище бетердем. Агашка рәсем эшләү буенча. Ә был нимәләр ул? Бу кап. Ағас орыһы. Агастан кырып эшләмендә. Ҡырып? Щетка белән эшлисем, текстура бирә инде. Тимер щетка менән. Әйе, менә. Сырсалны. Әйе. Был ишектәрҙе лә үҙегеҙ эшләнегеҙме? Әйе, бу ишектән тоже үзем эшләгән ишектән. Быныһы нисек? Мосы агашты имән кисәкләрен кисеп, яфтырып куям инде. Суҡыйығыҙ да шунда индереп ултыртағыҙ. Индереп куям. Иренмәйегеҙ дә инде. Мосы тоже агастан кискәләп куйган инде. Мынһа бер өлөш, мынһа бер өлөш. Был мозаика һымаҡ, әйбет. Мозаика. Мосы түрә агастан кисәкләрен. Мосы шыкып эшләнгән. Әйе. Ә суҡып эшләү ауырыраҡмы, ошолай мозаика эшләү ауырыраҡмы? Мине кисә бер тигезем. Рим ниндәйҙер ҙур бер фигураны яки панноны эшләп кенә бөтөп барганда ярылған саҡтары, ултырып илаға килгән саҡтар булалар әле бит. Була. Ярылманысын нимә эшләргә кәрәк? Аның негатив киптерә кирәк, 1 йылдан артык тигез. 1 йылдан артык? Киптерә кирәк. Эрмитаж бит был. Аҡсарлаҡтар оса түбәлә. Аҡсарлаҡ нимә? Бына бында тере айылар. Был һеҙҙең музей тиһәгеҙ дә булай. Музейҙә була инде бу. Был Була сәскә күргә, телефондыр, матурлык өсөн. Ә ниндәй ағастан эшләнгән була? Була бөтенсе йөкә агастан эшләнә. Йүкә ағастан. Йүкә ағаслары. Ваҡ эштә ул был. Әйе. Тотош ағастан ошонда нимәләр ултыртылып, шулай итеп юныла инде бит ағастан. Менә мысы кирәк агастан эшләнгән. Әйе, бүре училищеһында уҡығанға тиклем һеҙ ҡыҙыҡһына инегеҙме? Кемдән килә менән ошо һөнәр һеҙгә? Әти рәсем эшләгән бу, шундан Атайығыҙ, балтаҡтаһы булдымы? әйе, болто сасылган. Һеҙ дим менән уға йәреп үҫтегеҙ инде бит? Әйе. Ә бына был нимәнән эшләнгән ул? Бу ҡойонда не
Шишка күк не була инде бу. Кайындык ары хайбыт Ай, зур. просто я. Шудан бу Үзе овыр. шулай еңел буламы ул? Еген бу куата гаш инде үзе. Әкелте яланда айрым эшләп йәмештер дигәнме? Юк. Үзеннән? Үзеннән, Уны кыркылы мөгаен авырдыр әле бит моны. Органа инде ну. Булай инде сәргә. Монда та Ә бер бунһы бар. шул кайын арыганнан бит. Ай, Үз келте ялан йылган, йылыга. Мишкәгә фольклорияга килделәме? Килмәде. Ödüllendi булай шәгә. Выставка йөрүсен. Һеҙгә берәйһе заказ бирәме әллә? Заказа бергәне бар. Оор бит был тус. Килгән кунактарга бүләккә шәп әйбер бит бу. Ай, Башкортстанда үткән ниндәй халыкара сараларга сувенирлар эшләгәнегез бар? bir тәмлеккә менә эшләп биргән дим. Ә сит өлкәләрдән, сит төбәктәрдән, сит илләрдән килгән делегацияларга бүләк итәләр. Рим Галимовка матурлык тутуя, тудыра белү атаһы Финат агайдан күскән. Гомер буе Мишкә районы Карасым авылында яшәгән Финат агай бура бураган, өй, мунса, башка каралтылар һалган. Рим тәүге һүрәтен ап-ак итеп акланган мискә төшергән. 4 класста агастан тәүге аюһынын юнган. Берелә училище тамамлап, рәссам биләүсе һөнәре алган. Хәзер 30 еллап бер урында Мишкә район мәдәният йортында рәссам биләүсе булып эшләй. Рим Галимов катнашкан конкурстарның исәбе һаны юк. Уфа Ладья арт реклама сувениры, Бөрө алмаһы, Аваз, Каһым түрә кунакка сакыра, Алтын кулдар. Был конкурс фестивальдәрнең барыһында ла Мишкә остаһы беренче урындан төшкәне юк. 2018 елда Башкортстан мәдәният министрлыгы һәм Республика халык иҗады үзәге Рим Финат улына халык остаһы исемен биргән. Mesela столетие Башкортстанга эшләгән инде. Мусульманский инде. Башкирский праздникларга инде. Вот тоже. Монда мен конфетлар салып кам, чтобы мотор булыр өчен. Мотор булсын. Ая. Менә бит инде ваза. Бу бүтән агастан эшләнгән. Бер дә ябештырылмаган, кагылмаганда. Түбәрәк агастан эшләнгән. Соот инде. Әйткәндә, изделияларның эскизы интәүдә кагызда туамы, әллә баштамы? Эшләгән эшне кабатларга тырышып инде. Агастан букет. Бунда кулайдар да куярга була әйткәндә. Ай, булай, төрле нәрсә күрә булган. Ә картиналар касан яла башлаган? Бу картина электән сеңгәндә. Бер 15 еллар барда инде. Майла буягай бит. Ай, майла. Һәдән өй түгел, музей бу, музей. Ишектең ниндәй генә юк. Тоткаһы бүтән. Карагыз әле үзеннән сыккан, ябештырылмаганда, катылмаганда. Районда ундай оста юктыр бүтәне бит. Ә бу кызларыгызга бүләк итеп эшләнегезме? Электән эшләнгән әбиләр булар. Кызлар тумас бурын. Ай, армиян көткәч беренче эшләрем дә инде бу. Менә бит инде бер 20-30 ел элек эшләнгән. Ай. Эшләрегезне кадерләп хаклайыгыз. Әле өй хаздарлы эшләгезме, мебелдә эшләгезме? Ну, лестница эшләгән. Хату өсөн түгел, әдмәт үзегез өсөн. Ай, үзем шуны эшләдем. Әйдәгез әле, уларны да инеп күрәйек. Ах, матур. Мишкә остаһы Рим Галимов Байбакса программаһының осталар конкурсында еңүгә лайык дип исәпләһәгез, уның өчен тавыш бирергә онытмагыз. Исегезгә төшерәбез. Тавыш бирү 21 октябрьдән 31 октябрьгә тиклем үтәсәк. Рим Финат улының игедәге Дим Галимовтың эшләре менән киләһе тапшыруда таныштырырбыз. Ир-егеттәр нилектән шундай оста була, беләһегезме? Дөрес, хатын-кыз рухландырганга. Мишкә осталары Рим һәм Дим Галимовтарның эргәһендә үзләре һәм матурлык тутуя һәм тудыра белгән илһамияләр яшәй. Ә хатын-кыз нилектән илһам сагана гына әверләтегез? Үзенә карата мөхәббәт, ихтирам һәм хәстәрлек тойганга. Әйдәгез бер-беребезне рухландырып, илһамландырып, димәк яратып, ихтирам итеп, хәстәрләп яшәйек. Шул сакта дөньяларыбыз да һәр сак сыуак булыр. Байбаксала киләһе сорашканга тиклем.